Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга кызыклы очрашулар кунакханасы сериясеннән чираттагы программа тәкъдим итәбез. Аны Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Гаяз Исхакый бүләге лауреаты шагыйрь Әхмәт Рәшит алып бара. Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Безнең бу тапшырулар аша сез әледән-әле күренекле дәүләт эшлеклеләре, атаклы галимнәр, танылган иҗат әһелләр белән очраша торасыз. Аларның һәркайсы теге яки бу өлкәдә дан казанган хезмәте белән дә шәхес буларак та зур кызыксыну уята. Шуңа күрә аларның һәркайсы турында мөмкин кадәр күбрәк беләсебез килә. Бүген менә шагыйрь һәм драматург Илдар Юзиев белән якыннанрак танышу өчен форсат туды. Илдар Юзиевның тормыш юлы замандашларыбыз язмышыннан аерылгысыз, аны азмы-күпме беләбез. Без аның китапларын кулдан кулга йөртеп кызыксынып укыйбыз, җырларын тәэсирләнеп тыңлыйбыз һәм үзебез дә җырлап гомер кичерәбез. Күп кенә театрлар, хәтта башка милли театрлар сәхнәләреннән, телевизор экраннарыннан аның драмалары һәм комедияләре буенча куелган спектакльләрне рәхәтләнеп карыйбыз. Аның иҗаты турында татарчада, русчада тикшеренүләр, тәфсилле мәкаләләр язылган һәм шигъриятенә, һәм драматургиясенә югары һәм гадел бәя бирелгән. Ул безнең игътибарны бик яшьли, беренче адымнарыннан ук җәлеп итте. Студиябыз кунагына минем беренче соравым да шуның белән бәйләнгән. Илдар абый, син 10 яшың тулганда инде матбугатта иҗат җимешеңне күреп сөенгәнсең. Ул чагында бүген ирешкән биеклек турында хыяллана идеңме? Аннан тагын бер нәрсәне ачыклап китәсе килә. Син бит инде ул чагында шигырьләрне абыең Нил белән уздырыштан язгансың. Гомумән, менә шушы чир иҗатыңның башланган чиры турында әйтеп кит әле. Мин үзем Башкортстанның Яңавыл районыннан мәктәптә укыганда безнең әдәбият бүләкләре бик актив эшләде. Шул вакытта абыем Нилга ярып, мин дә шигырьләр яза башладым. Бу инде Ватан сугышы еллары, безнең әтибез сугышта иде. Мин аңа хат язганда кайбер юлларны шигырь белән дә язып җибәргәнмен. Менә кайбер юллары минем әле дә онытылмый. Менә шуның бер генә сафасын әйтеп карыйм әле. Душманларга төбәп аткан чакта, калтырамаслык булсын кулыгыз, сугышларда батыр булыгыз, сәлам белән шагыйрь булыгыз. Димәк, инде шул вакытта инде шагыйрь булу турында хыялланганмын. Әле мин шул шагыйрь дигән зур дәрәҗәгә барып җиткәнмен юкмасын инде мин үзем әйтә алмыйм. Шунысы кызык, әти бу шигырьләремне салкын окопта яткан фронтовик якташларына укытырган була. Монда миңа сугыштан исән кайткан дусты Галимов сөйләгән иде. 1943 елны Яңавыл район газетасында Нил һәм Илдар Юзиевлар иҗаты дигән бит чыкты. Анда душман җирә исемле минем дә шигырем бар иде. Менә шуннан башлап мин язмышымны шигырь белән бәйләдем. Син әдәбият мәйданына аяк басканда татар шигъриятендә ниндидер вакуум туган иде шикелле. Күп кенә шагыйрьләребез бик Ватан сугышына әйләнеп кайтмадылар. Исән калганнары да яңа шартларда бик тиз генә тернәкләнеп китә алмадылар. Хәер, ул чорда бөтен совет әдәбияты идеологиягә буйсындырылган иде бит. Синең атаклы танышманнарың бу чорда ниндидер сафландыргыч җил булып тоелды. Һәрхәлдә замандашларың, аерым алганда, менә без, яшь буын укучылар, аны шулай кабул иттеләр. Шул турыда сөйләшик әле. Андый әсәрнең тууы өчен шул чорның йомшак җилләре исүдә кирәк булган, рәхмәт. Ул вакытта рәсми матбугатта бит үзең дә беләсең, мәхәббәт лирикасына урын бирелмәйде диярлек.
Поэма 1955 елда Совет әдәбиятында дөнья күрде. 1958 елда Татарстан радиосы постановкасын тыңлаучыларга җиткерде. Бик күп килгән сорауларга җавап итеп, аны берничә ел кат-кат тапшырдылар. Бәлки син дә хәтерлисеңдер. Поэма яшьләрнең истәлек дәфтәрләренә күчте. Аны сәхнәләрдән сөйләделәр, ятладылар, җырладылар. Белмим, бу уңыштан минем яшь кеше буларак ничек машин белмәгәндер. Остазларым кырыс булдылар шул, гел мактап кына тормадылар. Хәсән абый, Сибат абыйлар әйтәләр, шәһидәләр. Бәхеткә каршы бу әсәр буенча эшләнгән композиция дә радио фондында сакланып калган икән. Тагын шатлыклысы шул, тапшыру өчен Шакир ага Мәҗитов язган җырны ул вакытта әле студент кына булган Илһам Шакиров башкарган. Шул композициядән бер изек тыңлыйк әле. Köşeytiniz dostlar radyonu, yuvup gitsin sizi sağışın. Eşitten sesimi, hava dolkınları alıp gile züferimnin tanış tavışın. Senin jırın mına qanat bulur, hem yem bulur tırmış yolumda. Sina atap, min de bir jır jırlayım, yaşlık yeme, suyu turunda. Sine uyanap, uteknerim, teşlerimde. Kurdum tünlerim, mini şeter, sine şiberim, mini yaratam, sine züferim. Züfer, barsı turunda da bir siləşsək idi qavuşab. Senin jırın Züfer, şundi tanış, şundi yakın senin munların. Züfer bəğrim, dostum, can kisəgim. Min işitəm seni, mında min. Илдар абый, таныш моңнарга кадәр син тормыш җиңә дигән поэма язган идең. Ләкин шагыйрь буларак сине дөньяга нәкъ менә шул таныш моңнар танытты. Моңа минемчә Татарстан радиосы да сәбәпче булгандыр. 1955 елдан бирле синең иҗат күп очракта радио тапшырулар белән бәйләнгән. Менә бу сөйләшүгә әзерләнгәндә мин үзебезнең картотеканы актарып утырдым. Фондка кабул ителгән җырларың турында әйтмим дә инде, алар бик күп. Зур күләмле әсәрләреңнән язылмаган поэма, Курай һәм егет, Тынлык белән сөйләшү, Миләүшә, Сыңгы сынау, Кар урман, Мин сандугач түгел, Сыңгы гармон, Татар моңы һәм башкалар магнитофон тасмасына язылып саклана. Төрле театрларда куелган Кырпазлар артыннан, Сыңгы төн, Сигәнемнең туган көне, Ак калфагым төшердең кулдан, Гашыклар тавы кебек сәхнә әсәрләрендә, эфир дулкыннарында әле яңгырый тора.
Димәк, Татарстан радиосы белән Илдар Юзиев дуслыгы ерактан, күптәннән килә дигән сүз. Мин телгә алганнары әле фондта сакланганнары гына. Алардан башкалар да байтак булды бит. Шуннан да Татарстан радиосы белән иҗади дуслыгыма инде 45 ел икән. Бик күп укучыларымны мин радио аша таптым. Таныш моңнарга ярып киткән укучыларымның күбесе мине әле дә югалтмаганнардыр. Иҗатымда күзәтеп баралардыр дип уйлыйм мин. Минем сүзләремне, уй-хисләремне җилгә очырмыйча, язмада калдырышларга ихтирамым һәм рәхмәтем. Радио мине режиссерлар, композиторлар, җырчылар, артистлар белән таныштырды. Әгәр радио булмаса, популяр җырларның берсе яшь народлар туар иде микән. 60 елларда Илһам Шакиров авылларда йөргәндә бер көй алып кайтты. Яшь народлар дигән бу көйнең сүзләре бик зариф. Син миңа яңа сүзләр язып бир әле, диде Илһам. Мин җырның 3 вариантын язып алып килдем. Илһам шуның берсен сайлап алды һәм радио аша яңгыратты. Җыр шунда ук популяр булып китте. Җырлы композитор Җәүдәт Фәйзи ишеткәндә радиога килеп, ул бит минем көем, нишләп сез аны халыкныкы дип әйтәсез, дигән. Композитор ул көйне 30 елларда Фатих Кәрим сүзләрендә язган булган. Фатих Кәримне ана шул елларда инде кулга алгач, җырны да туктаталар. Әмма халык көйне саклый, сүзләрен кемдер үзе язып карый. Шул хәлендә ул Илһам кулга килеп керә. Шуннан соң китапта чыгарганда да мин бу җырның шигырен Фатих Кәримгә багышладым. Җәүдәт Фәйзи ага да минем сүзләрне кабул итте. Шуннан соң җыр күренекле артистлар репертуарында урын алды. Җырлар
Синең иҗади байлыгыңны күздән кичердем дә, кайсы әсәреңә киңрәк тукталырга дип аптырабрак калдым. Бөтенесен кулачлыйсы килә, әмма вакыт кысан. Хәер, радио тыңлаучылар бу әсәрләр белән кат-кат очрашырлар әле. Həlakət qalıb barğan şaqda, mühabbətdə dirən yalğışım, doğru yolğa bırıb xar ettin sin, dilbəgəsiz yaşlıq yazmışım. Min bir uzaq sizgə qayıtmıtırdım, bılbıllarım qayıb etməsin. Görsədigiz mənə yaşlığımның qaynab durğan tatlı şişməsin. Sandıqaşım, tınla, kükrəgimdən sinirətkan kilər urğula. Alıp gitşi məni, bu malayını, uləb ғaşiq bulğan ornuna. Tabiqatım, xılqım, qara urman, haman sabıy, haman narası. Kak köklərin bilən alda məni, barma yollarımda adaşıyım. Şəhər qırıtısı şavşuundan tınıp duru üçün ne gerek? Qara urman, bar yemlərin bilən gil qarşıma, kiləb, nazlab, sayrab, şildirəb. Qara urman, Күккә қарап қиялланып ятқан малайларның сірін яшірген. Бала шаққа қайтып аваз салам. Ау! Дәш! Урман! Babam vasiyat etken, şişme tıngan, sular kipkenler. Sandıgaçlar koyda. Sandıgaçlar. Alar bizni taşlap gitkenler. Илдар абый, син гомерең буе шигъриятның әр жанрларын истәмрәк күрдең. Поэмаларының саны инде 300-гә якынлаша торгандыр. Татар поэзиясында бу үзенчәлекле рекорд минемчә.
Күләм ягыннан синең шигъри иҗатыңның иң зур проценты нәкъ менә поэмалар өлешенә карый торгандыр. Бу нәрсә белән аңлатыла? Әлбәттә, Әхмәт, поэзия ул спорт түгел. Рекорд артыннан кусаң сифатка зыян килер иде. Поэмалар язу алдыннан мин озак еллар шигырь жанрын үзләштердем. Берничә пьесалар язып карадым. Шигырь белән драматургияне кушарга теләүдәрте мине шул жанрга тарткандыр дип уйлыйм мин. Син, Әхмәт, үзең дә күп кенә әйбәт поэмалар язган шагыйрь буларак, бу жанрның нинди авыр һәм катлаулы икәнен яхшы беләсең. Мин поэманы шигъриятның иң мөһим жанры дип исәплим. Кылгали, Кандалы, Тукай, Такташлар нинди гүзәл поэмалар калдырганнар. Үзләре яшәгән чорның тарихы, фәлсәфәсе нинди көчле чагылган аларда. Әйе, син хаклы, Әхмәт. Күп кенә шагыйрьләребез бу жанрга бик теләмичәрәк андалар. Моны заман кыска жанрына таләп итә дип аңлаталар. Әйбәт поэма язылса, озынмы ул, кыскамы бар рәхәттән укыйлар. Дөрес, мин үзем дә соңгы вакытта кыска поэмаларга, лирик шигырьләргә күстем. Нигә дисеңме? Поэмада нигездә үзеңнән дә бирәк җырларыңның уй кичерешләрен ачасың. Хәзер рәсми тыюда, күңел цензурасы да юк. Лирик шигырьдә җаныңны ачып бирүне ярата укучылар. Кыскасы, мин шигъриятның төрле жанрларда үсүен телим. Соңгы елларда татар шигъриятендә жанр ягыннан ниндидер ярлылык сизелә минемчә. Айрым иҗатчылар баллада, газәл, мәдхия, мәсәл, мәрсия язгаласалар да, бу ничектер элекке масштабта түгел. Илдар абый, миңа калса, син поэма жанрының офыкларын тагында киңәйтеп җибәрдең бугай. Мин барына да бигрәк драматик поэмаларны күздә тотам. Бу иҗат мөмкинлекләре ачу белән бәйле идеме, әллә синең гомумән драматургиягә тартылуыңнан килеп чыктымы? Таныш моңнарда ул инде мин поэмада драма алымнары кулланган идем. Радиопостановкага көйләр язучы Шакир ага Мәҗитов миннән шул әсәр нигезендә комедия язуны сорады. Ул нинди комедия булсын дип, мин ризалык бирмәдем. Шакир ага миннән рөхсәт алып, үзе Ризаләкәй дигән сәхнә әсәр язды. Ул Татар Дәүләт Күчмә театрында кат-кат куелды. Син драма әсәрләре язырга тиеш дигән композитор хаклы булып чыкты. Соңыннан шигырем мине драматургиягә алып килде. Таңла! Сезгә мәгълүм, тапкандагы шагыйрь минем якка чыкты. Аның сезгә әйтер сүзе бар. Рәхим ит, шагыйрем. Дуслар, туганнар, илдәшләр. Туган илнең тын бакчасын сөйдем, җир җиләген, кайын имәнен, һәр чәчәккә туктап башны идем, тик дошманга башны имәдем. Лашын кыштай күккә күтәрелдем, яраланып төштем түбәнгә, ләкин түбәнлеккә төшмәдем мин, күз алдыма үлем килгәндә. Бәхетемне зур киләчәк өчен авыр көрәшләрдә таптым мин. Ирек дошманына җырым белән нәфрәтемне салып аттым мин. Әзер торам үлем күзенә карап, юк җиңелмим дип дәшәргә, кем көрәшкә чыга ирек өчен, тик шул хаклы җирдә яшәргә. Гильотинага! Башын чабарга! Җирдән китәм тугрылыклы хәлдә. Ил анама биргән антыма, күкрәгемнән бер кем ала алмас. Мин жанымны бирәм халкыма. Кыраланган кыллар баш күтәрде. Кыямәт! Кем гаепле? Шагыйрь җыры. Анда шагыйрьнең җаны. Алдадың! Алдандың! Әзерләнә дөнья хәлакәте. Җир тынмаган әле җир яна. Саклагыз сез кешеләр җир ананы. Син үзең дә саклан җир ана. Минем син язган сәхнә әсәрләре турында бер вакыт Туфан Миңнуллин белән сөйләшеп утырганым булды. Ул Илдар әллә нинди хыялый дөнья тудыра, каһарманнары җир кешеләренә ошамаган,
Тамашачыларның шуңа исләре киткәнгә кайчагында аптырап та куям дигән иде. Мин шәхсән алай яза алмас идем дигән иде. Бәлки бу үзенчәлек нәкъ менә шигърилектән, романтик рухтан килә торгандыр. Син үзең моны нәрсә белән бәйләп аңлатыр идең? Аннан егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән шикелле, син композитор Рәшит Кәлимуллин белән бергә опера язарга алындың. Хәтта традицион кысаларда гына түгел, ультра заманча рок-опера таләпләренә туры килерлек итеп. Классик шигърият үрнәкләрендә тәрбияләнгән Илдар Юзиев тә бу кайбер иҗади кыенлыкларда тудыргандыр. Шигырь язуда, поэма язуда җиңел түгел. Әмма драматургия миңа бик авыр иде. Композитор Рәшит Кәлимуллин операга либретто язуны үтенгәч, мен либреттоның авырдан авыр жанр икәнен төшендем. 15 вариант язырга мәҗбүр булдым. Әйе, чынлап та композитор һәм режиссер таләп итте. Опера уңышлы куелды. Алышлар белән дә барды. Мәскәү тамашачысы да җылы каршылады. Әмма аны сәхнәдә озак тотмадылар. Чөнки милли операга караш шундыйрак бездә. Аннары Рәшиткә кайберләр татарга рок-опера кирәк түгел дип тә бәйләнделәр. Ә бит Рәшит рок алымнарын явыз ниятле геройларны ачканда гына кулланды. Кыскасы, Әхмәт, мин башка либретто язмаска ант иттем. Әмма аны иҗат итүемә һич тә үкенмим. Ул югала торган опера түгел. Аңға килеп бик соңга мин дигәнигә синең кара ниятеңне белмәдем мин. Ни булсын сиңа исерейсен булган, ни булсын сиңа исерейсен булган. Мин ышандым сиңа ышанып жанымны ачтым. Булды җитте тукта, аңа килсен Мондый явызлыкка барырсың дип ойламаган идем. Залим хан баласы булырмын дип ойламаган идем. Көтülmәгән бәла булып кайта бәла булып адәм кылган һәрбер Синең иҗат гел музыка белән үрелеп үсә. Бу җырларыңның күплегендә генә түгел, бәлки үзеңнең маңлы булуыннан да килә торгандыр. Мин синең бик тәэсирләрен гармон уйнаганыңны күргәнем бар. Бәлки синең эштәге шул музыкаль җен шигъри иҗатыңа да күчә торгандыр. Шигырьләреңне җылы, самими, нечкә хисле, лирик итә торгандыр. Менә мин пьесаларыңны күздән кичерәмдә, анда башкарылган бик күп җырлар ахыр чиктә мөстәкыйль җыр булып китәләр. Менә аерым алганда мин бик илһамланып, дулкынланып тыңлыйм. Синең Бөркет турында баллада дигән әсәреңне
Аның да кыскача гына мен тарихын айтayım. Бу Бөркет турында балада жыры. Менин Күчмә театрында куелган ең беренче комедиямдан айрылып чыкты. Аңа музыканы Сара апа Сарикова язган иде. Ул аңа 10 жыр язды. Менә шуннан берсе үзе мустақил булып җыр Бик популяр булып китте. Хәбәр булып килде бала, кояш нурын багамлады, давыл узды, оят узды, бөркет дустын тапмады. Баласы Kanat, zor dağlardan yaşırdı. Balası küz karası, izledi de yaşında. İki kanat, zor dağlardan yaşırdı. Başta bürküt, düştü bürküt, kanatımda yarası, yaş aralaş yılmaya yukarıda balası. Balası kanat, zor dağlardan yaşırdı. Balası küz karası, izledi de yaşında. İki kanat, zor dağlardan yaşırdı. Kanat, zor dağlardan yaşırdı. Balası küz karası, izledi de yaşında. İki kanat, zor dağlardan yaşırdı. Радиодан яңгыраган һәр концертта диярлек синең сүзләргә язылган берәр җыр башкарыла. Җырчыларыбызның атаклылары да, әле һәвәскәр дәрәҗәсендә йөргәннәре дә синең иҗатка еш мөрәҗәгать иттеләр. Иң популяр җырчыларыбызның берсен тыңлыйк әле.
нары қалалар инде ерағая баралар инде кеткен сайын яқыная оралар инде сағынудан дәвалар инде кеткен сайын яқыная оралар инде сағынудан дәвалар инде туған яғым қойынары қалалар инде кімдер сүйіп барарлар инде өмірім бойы миңа таба шабарлар инде қайта алмайша қала алмам инде өмірім бойы миңа таба шабарлар инде қайта алмайша қала алмам инде Илдар абый, без синең белән инде күптәнге чор кешеләре дияргә була. Яхшысы да, яманы да байтак баштан кичте. Иҗат әһләре дөньяда барган хәлләргә бер вакытта да битараф кала алмый. Соңгы елларда илдә барган үзгәрешләр сиңа ничек тәэсир итә? Һәм бу синең әсәрләрендә ничек чагыла? Танышлар, дус-ишләр очрашканда гадәттә миннән кәефләр ничек дип сорыйлар. Мин аларга кәефләр бик күтәренке, базардагы бәяләр кебек, көннән-көн күтәрелә бара дип җавап бирәм. Базар безгә язучыларга ашар ризык бирмәсә дә, язар азык бирә. Без бит беләбез, Әхмәт, шигърияткә, шагыйрьләргә бер кайчанда җиңел еллар булмады. Менә мин бер шигырем бар шул турда. Шигъриятның хәле җиңел түгел. Шигъриятның җаны яралы. Дошманнары салкын акыл белән чыгармакчы хөкем карары. Моңнан, җырлан, бары табыш кына көтүчеләр күчте һөҗүмгә. Тукай исеме белән дәшәм сиңа. Шигырь, җаным, шигенмә. Шигъриятның хәле бер кайчанда булмаган шул рәхәт, җиңел дә. Ул һәр вакыт җәлил җыр сыман яшәү белән үлем чигендә. Туфан сыман сабыр түзем дә ул, такташ җыры кебек тынгысыз. Дошманнары һәр чак шагыйрьләрне хөкем итеп көткән соңгы сүз. Мең ел узган авыр юлың бар шул. Ахыр сүзне әйтер идең дә, дустың, дошманың да сиңа карый. Менә бүген авыр мәлеңдә шигъриятның хәле шундый әле, кул күтәрсәң үлем чигендә. Башлар, җаннар биреп алган үлдән, шигырь, бәгърем, шигенмә. Кәрим кебек авып биектә кал, әмма җиңелмә. Җыр югалткан гавам баш калкыта, дөнья хәүфләнеп шын сүз көтә. Шигырь, шигенмә. Иңсен өчен аңга рухи ирек, килсен өчен җанга җыр заманы. Шигырь, бәгърем, шигенмә. Күптән түгел радиода яңгыраган соңгы гармон, Фатх Рахман, Татар моңы, Хыянат төне исемле әсәрләрем күңелләрегездә урын алса, мин бик шат булдым. Бик зур авырлыклар белән чыккан уйлый күңелем төрлесен һәм Калдыр аккыш кавырыңны исемле шигырь китапларын укыганнар илдәге һәм җандагы үзгәрешләрне тойганнардыр дип уйлыйм. Кул арбамны тартып узган чакта бөкрәеп, алга сузылып, икешәр дә өчәр машиналы күршеләрем кала кызыгып. Бер ни дә юк дисәм ышанмаслар, нәрсәдер бар минем арбамда.
Бизнесменнар кызыгып карап кала, мин урамнан үтеп барганда. Эш куар да, җил куар да түгел, хәерче дә түгел, мискин дә. Миллиардерлар минем хәлдә булса яшый алмас иде 3 көндә. Мерседес-та йөргән танышларга хәерле юл теләп каламын. Урам чатындагы ятимнәргә хәл кадари хәер саламын. Алган ахыры дип уйлыйлардыр, адым сайын туктап калганда. Бик авыр да, бик җиңел дә түгел. Нәрсәдер бар минем арбамда. Өметләнеп карап кала миңа ачлар, ялангачлар салкында. Нәрсә икән серле ул арбада? Юк, көмеш тә түгел, алтын да. Урам ташлардан әкрен атлап, тоеп барам заман агышын, сыгылам да кайшак, мөгеләм дә, төяп барам заман сагышын. Кул арбамны тартып узган чакта, ник калалар дисәм кызыгып, күкрәгемнән тулып, ташып чыккан җырым кала икән сызылып. Үз юлымнан читкә кайрылмам. Кая юнәлсәм дә юл ачык, җырым минем һич бетәрлек түгел. Кул арбамда гына бер капчык. Илдар абый, син бик Тукаев әйтмешли, кыйып куйган шагыйрь генә түгел. Язучылар берлеге күләмендә дә күп кенә басмаларның редколлегия составында да зур эшләр башкардың һәм башкарасың. Ләкин иң зур хезмәтең минемчә әдәби алмаш әзерләү өлкәсендәдер. Еллар дәвамында республика районнарында яшь авторлар конференцияләре үткәрү матур нәтиҗәләр бирде. Әдәбиятыбызга әллә ни хәтле талантлы яшь кешеләр килеп кушылды. Аларның бүгенге гамәлләре синең күз алдында. Әдәбиятыбызның киләчәгенә син ничек карыйсың? Нинди перспективалар күрәсең? Шуннан да без 60-70 елларда Татарстанның барлык районнарында яшь талантларны барлап, берничә йөзләгән яшь автор таптык. Һәм аларны югалтмыйча даими эш алып бардык. Алар арасыннан бик тә үзенчәлекле әдипләр алгы сафыбызга килделәр. 21 гасырның иҗади кешеләре бүген татар мәктәпләрендә. Өметле карашыбыз аларда. Хәзер сәләтле балаларга ярдәм итәбез. Шунысы куанычлы. Хәтта Казан мәктәпләрендә дә күп кенә балалар үз телендә иҗат итәләр. Кайберләрнең китаплары да чыкты. Хәерле юл аларга. Озак яшисегез килсә, җырлагыз. Сәләтем юк дип тормагыз. Авыр булганда да, юллар уңганда җырлагыз. Тавышым юк дип тормагыз. Эшең бушканда да, дуслар кушканда да җырлагыз. Кайфым юк дип тормагыз. Җырлагыз. Күңел тулганда да, өмет сулганда да җырлагыз. Җырсыз гомер итеп сулмагыз. Җырлагыз. Яшьлек узганда да, йөрәк сызганда да җырлагыз. Башыгызны иеп тормагыз. Җырлагыз. Бәйрәм иткәндә дә, шатлык киткәндә дә, гомерегезне узып җырлагыз. Җырлагыз. Тавышым юк дип тормагыз. Тавыш биткәндә дә, гомер биткәндә дә, эштән генә сызып җырлагыз. Җырлагыз. Гомерләрне узып җырлагыз. Җырлагыз. Үзегезгә үзегез җырлагыз. Җырлагыз. Шуннан да бүгенге катмарлы заманда бу гаять мөһим. Әдәбият сәнгать кешеләренең куәтле, иманлы, әзерлекле, фидакар булулары ахыр сиктә халкыбыз язмышына килеп тоташа бит. Аның яшәешен, киләчәген, тарихи юлын тәэмин итә. Синең шушы юлда армый-талмый хезмәт итүең халкыбыз күңелендә тирән ихтирам хисе уята, үзеңне чын мәгънәсендә халык шагыйре итә. Бүгенге тапшыруда катнашуың өчен сиңа бик зур рәхмәт, Илдар абый. Радио толкыннарында ишраушыбызның бу сыңгысы булмасын. Саулык, сәламәтлек һәм иҗат бәхетләре сиңа.
Сез Кызыклы очрашулар кунакханасы дигән циклдан чираттагы тапшыру тыңладыгыз. Анда Татарстанның халык шагыйре, республиканың Муса Җәлил исемендәге комсомол һәм Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның һәм Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Юзеев катнашты. Аның белән әңгәмәне шагыйрь Әхмәт Рәшит алып барды. Тапшыруның режиссеры Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррир Рөстәм Акъегет. Киләсе очрашуларга кадәр, кадерле дуслар.